Бүгін Мұрак ауылында республикабыздың яш батырдары үдәрі сынаштылар. Изге һәм милли спорт байрамына әүрелген Қыпсақ батыры турниры быйыл біздің районыбызда үсінсіге ұдғарыла. Быйылғы турниры бүйік еңеудің 75 еллығына арналған. Мұрак спорт мәктәбі кіләмі Зянчура, Күйіргәді, Күгәрсен райондары, Өфі, Күмертау қалаларынан 60-қа яқын күрәшсіні қабыл итті. Бәйгенің судьяһы Әсқат Шарипов әйтуінсә, һуңғы йылдарда милли көрәшті үз итүсе яшьтәрнең артуы күзәтелә. Бүгінгі сарала шуға дәлил. Күгәрсен районының егетләре йылдан-йыл әйбәт көрәш күрәтәләр, маласы. Biz қуанабыз, біз шатланып бында келебез һәр вакыт. Судейство бик әйбәт, безгә охшай. Без ел һайын килергә тырышабыз монда. Бүгенге көндә монда 27 килодан башланып, 70 килодан югарырак без хәтта көн көрәшәр балалар. Балаларга көрәш ул һаулык бирә бит инде. Ул теге балалар ситтән итте кайда йөргәнсә, көрәш менә үдебезнең тем более милли үдебезнең көрәш, безнең борынгы башкорт халкының көрәше бит. Уларга һаулык бирә. Теге дуслашалар битинде, кайда баралар да алар теге ярышка күп йөриләр битинде. Танышлары, дуслашалар. Теге икенче насар гадәткә күсмәйләр битинде. Шуның өчен безнең көрәш, вообще безнең спорт битинде физкультура бик әйбәт балаларга, үсмер балаларга бик әйбәт йогынты яһаенда яхшы. Күбеһенсә көрәшчеләр арасында укучы балалар ине. Улардың фикеренчә, көрәш менән шөгыльләнү рухи һәм физик яктан нык булырга өйрәтә. Мин Зәнчурдан килдем, миңа ошо көрәш охшай. Ярыштарда катнашам, урында калам. Мин Зянчурский районында яшәйм. Мин көрәштәрдә катнашам. Урында калам, Һавантуйда катнашам. Мин көрәштән 2 ел шөгыльләнәм. Мин көрәшәм уже 4 ел. Мин травма бер касанда алманы. Мин Зянчура районында. Миңа көрәш бик нык охшай. Турнир һөҙөмтәләре буенча еңеүселәргә медалдар һәм грамоталар тапшырылды. Еңеүселәр ханы буенча Күгәрсендәр 3нче ел рәттән 1нче килә. Әйткәндәй, быйылгы турнирда ла шулай ук Кыпсак батыры Дилбау безнең районда калды. Еңеү билдәһе район кимәлендә узган төрле көрәш бәйгеләре буйлап күсеп йөрәсәк ди оештыручылар. Мин еңеүсе. Бүгенге бәйгенең еңеүселәре булып Күгәрсен районыннан Вадим Рафиков менән Данил Ильясов танылды. Мин ярышларга йөреп гел урыннар алгас бик шатмын. Уже 3нче ел безнең кулыбызда кала пояс. Шулай да дальше еңеп барырга тырышабыз инде. Вот бәләкәсләрдә өйрәтеп, нитеп, үзенсә күтәрергә тиешбез. Ярдәм итеп, безнең амак булырга алар тиешләр.